5 август Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Кемнәр бу көннәрдә үзләренең истәлекле гомер бәйрәмнәрен, туган көннәрен билгели, һәммәгезне дә ихластан котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек белән һәр көнгә куанып, бәхетле булып яшәсәгез иде. Ә хәзер әйдәгез безнең тапшыруыбызга килгән хатлар белән танышабыз. Шәмәрдәндә яшәүче Закирова Фирдәвес Рафик кызына 60 яшь. Әниебезне юбилее белән котлыйбыз дип башлана котлау хаты. Кадерледән кадерле әниебез, сиңа озын гомер, нык сәламәтлек, тән сихәтлеге, күңел тынычлыгы телибез. Син безнең яшәү чыганагыбыз. Балаларыңның игелеген күреп, оныкларга куанып, туган йортыбызның нуры, тормышыбызның яме булып, кайгы хәсрәтсез, бәрәкәтле, мул тормышта әтиебез Рәшид белән пар канатлы булып, 37 ел янган гаилә учагының җылысын суытмыйча гомер итүегезне телибез. Кадерледән кадерле әниебез, рәхмәт сиңа, үрнәк булып, тормыш юлыбызда яшәү өчен безгә көч бирүең өчен. Шатлык, бәхет, саулык, тынычлык бездән шул теләкләр һәр көнеңә. Безне куандырып озак яшә, лаеклы син кадер-хөрмәткә. Барлык кызган игелекләрең, ярдәмнәрең, балаларым диеп üzülеп яшәгәнең өчен тирән рәхмәтебезне белдерәбез. Күңелең бер кайчан әрнү белмәсен, йөрәгеңә хәсрәт килмәсен. Һәр вакыт бүгенгедәй көләч йөзле, ачык күңелле, яшь, сөйкемле булып калсаң иде әниебез. Кадерлебез әниебез, котлы булсын әни туган көнең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми, бәхет белән үтсен синең гомер көзләрең. Гомер юлың озын, озак булсын, тыныч тормыш аны бизәсен, гомерләрең шатлык белән үтсен, авырлыклар бер дә килмәсен. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик әни син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора, зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың һәм һәр вакыт безне аңлыйсың. Сәламәтлек, озын гомер язсын. Гөл көләч һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын. Безне сөендереп, мең-мең яшә. Син бит әни безнең өчен кояш. Синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге яшь булып кал. Иң кадерле якын кешебез. Иң изге теләкләр белән кызың Диләрә, киявең Азат, оныкларың Азалия, Айзат. Бу теләкләргә кодагыйларың да кушыла. Шәмәрдәндә яшәүче Фирдәвес апа Закирова 60 яшьлек туган көнегез котлы булсын. Балаларыгызның һәрбер теләге тормышка ашсын. Тигезлектә шушы балалар игелегендә бәхетле булып яшәгез. Рәхим итеп кабул итегез. Яңа җырларның берсе. Кулларыбызны җәләми узсызлар. Бәйрәм белән! Газа! Гомерләр, усада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием
дусларың, туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп. Тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны. Синдә булган сабырлык, теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз, теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Кешелекле, уңган булган, тик кадерле син безгә. Парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә. Юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз, теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Киләсе хатыбыз безнең Мишән якларына юллана. Иске Мишән авылында гомер итүче әниебез Саляхова Сәрия Шәрифулла кызы 2 август көнне 80 яшен тутырды. Сине чын күңелдән шушы бәйрәмең белән тәбрик итәбез, әниебез. Тормышыбызның яме булып, шатлык сөенечләрне бергә уртаклашып, алдагы көннәрендә дә Ходай сине сәламәтлектән аермыйча, без балаларыңның кадер-хөрмәтен тоеп, оныкларыңа, оныкчыкларыңа яраткан әбиләре булып, озын-озак гомер кичерергә язсын дибез. Син безнең иң газиз кешебез. Бу тормышта яшәүбез, бар булган уңышларыбыз өчен без, әниебез, синең алда бурычлы. Тынгысыз җанлы, сабыр һәм кешелекле, ярдәмчел һәм кунакчыл, бала җанлы, эчкерсез булуың, безнең шатлык борчуларны йөрәгең аша үткәреп, киңәш табыш, ярдәм итеп торуың өчен мең рәхмәт сиңа, әни. Тормыш юлын үткәндә балалар, әтиебезне югалту хәсрәтләрендә үз җилкәңдә күтәрдең. Сынмадың, сыгылмадың, көчле булып кала алдың. Шушы кайгы хәсрәтләргә бирешми, һаман шулай көчле рухлы һәм ярдәмчел, изге күңелле, балаларыңның, оныкларыңның, оныкчыкларыңның игелеген күреп, озак яшәргә насыйп булса иде. Көннәреңне гел шатлык һәм куанычлар бизәсен, кайгы җилләре ишегеңне какмасын. Бу дөньяның барлык рәхәтлекләрен тоеп, бергә озак яшәргә язсын әле. Әни диеп, дәшу шундый рәхәт. Рәхмәт, әни, һәммәбездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет. Син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде, әни, бәхилләтеп. Котлы булсын, әнкәй, туган көнең,
балкып торсын һәр чак йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми, шатлык белән үтсә иде алгы көннәрең. Рәхмәт, әни, тормыш бирүеңә, төн йокыларыңны бүлүеңә, безгә нык канатлар куюыңа, ышанычлы кеше булуыңа. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур. Рәхмәтлебез, әни, сиңа гомергә. Иң изге теләкләр теләп, улларың, кызларың, киленнәрең, кияүләрең, оныкларың, оныкчыкларың, кодагыйларың дип тәмамланды котлау хаты. Иске Мишән авылында яшәүче Сәрия апа Саляхова, 80 яшьлек туган көнегез котлы булсын. Менә шундый матур теләкләр әлбәттә тормышка ашсын. Балаларыгыз сезнең янәшәдә, сезнең җылыны тоеп, бик матур итеп, әле алга таба да озын-озак гомерләр яшәргә язсын. Без сезгә нык сәламәтлек һәм әни бәхете телибез.
да шақырымнар болса да, күңел білән сиңа сыйынам, күңел білән сиңа сыйынам. Җырлы бүләк тапшыруны бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Безнең Саба дуканнары телевидениесендә һәр җомгада сезнең котлау хатларыннан әзерләнгән иң матур, якты теләкле, җылы сүзләрне колашлаган тапшыруыбыз эфирга чыга. Без сездән менә шундый матур котлау хатларын көтеп калабыз. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Ә бүгенгә сау булыгыз.